сахарға алайық әлі. Бәтәшкен, гадалки не ходи. Үрірге де ярамай. Эй, Этеңнің аузын яп деп. шәп проект құтладылар біздің депутатлар, деп айтасы келе. Үрірге де ярамай. Xeyirli günler, hürmetli qarauşçılarımız. Assalamu alaikum, cemaat. Şuşu xeyirli səgətdə sizni qabat sələmləwibizgə biz bik şadbız. Сөйләшүбезне, фикер алышуыбызны нәрсәдән башлыйбыз, Роберт? Сен үзең тәкъдим итсәң, Ярый, әйдә, иң өстәмә нәрсәләр булса, шуны эшләрмен. Әйе, иң күп шау-шу тудырган тема ул безнең повесткаларның хәзер электрон форматта килүе турында булыр, әйме? Димәк, моннан соң хәзер безнең госуслугига повесткалар электрон форматта килә башлаячак һәм бу повесткаларны әгәр дә элек безгә почта аша әйме китереп биргән булсалар, яисә военкомат кешесе үзе китереп биргән булса һәм бу повестканы син кулыңа алмыйча ул алынган кебек саналмаса, моннан соң инде хәзер госуслуги аша җибәрелгәннән соң ук сез ул повестканы кабул иттегез дип санала. Алдыгыз дигән сүз әйе. Әйе, гәрчә сез аны әле ачып укымаган булсагыз да, менә хәзер яңа гына кабул ителгән закон әнә шул турыда сөйли. Әмма инде бу повестканы алганнан соң 20 көн эчендә шушы ир-егет дип әйтгәндә әйме военкоматка барып күренергә тиеш булачак. Әгәр дә ул барып күренми икән, Күрмәсә, кредит алу, машина йөртү, күчемсез милекне сату алу кебек зур эшләрдән аны мәхрүм Чит илләргә итәчәкләр чыгу. һәм әлбәттә инде әйе илдән чыгып китү дә тыелачак. Менә шулай итеп ир-егетләрнең койрыкларын кыстылар. менә син нишләмәкче буласың? Гафу ит, син бит повестка алмыйсың. Мин нишләргә тиешмен, әйме, вакыт, әйме? Әйе, Роберт. Мин аңламыйм әле. Моның Беләсеңме, күп кеше әлеге вазгыятның нәрсә китерәсен мин гомумән аңлап бетермәдем әле. Дөрес, бу системаның тулайым дәрәҗәдә, тулы режимда әле көз көне генә эшләп китер дигән фикерләр әйтелә. Ләкин инде хәзердән үк аны сынау тест режимы бара бит инде әйме. Карарбыз, тикшерербез инде монда дуслардан, танышлардан дигәндәй нәрсәдә булса бәлкем хәбәр ишетелер. Без сезгә җиткерербез, менә алып киттеләрме, алып китмәделәрме? Бу көнгә кадәр әйме ничектер әле бераз күңел тынычланыбрак киткән кебек булган иде. Тагын бер шулы хәбәр. Бу нәрсә дигәнне аңлата? Бу мобилизациянең икенче дулкыны килә дигәнне аңлатамы инде? Моның нәрсә аңлатканын берәү дә белми бит, әйме? Күпләр бит инде язып чыкты хәзер Россия тулайым бер военкоматка әверелде дип. Төрле фикерләр әйтелә, әйме? Ләкин Аллага тапшырдык дип әйтәсе килә. Менә шушы изге Рамазан аенда иң зур теләгән теләк ул дөньялар тыныч булсын, имин булсын һәм бу булган хәлләр дә хәйре белән хәл ителсен дип. Тәмамлансын инде. Иншалла. Мин инде бер ифтардан икенче ифтарга йөрим. Әйе. Юк, алай түгел әле, беләсеңме? Мин Кунактан кунакка йөреп, бу диген. диген. Гүзәл, мин хәзрәт белән дә сөйләштем, ярдәм мәчетенең имам хатибы белән, Рафис хәзрәт белән нәрсә диде ул миңа? Мин әйтәм, мин андый берләрдән оялам, беләсеңме? Уңайсызрак миңа моны. Чакырсалар инде барам ничек? Барам, чөнки үлгән кеше генә барырга тиеш түгел дигән сүзне искән бар, дигән гәле үлсәң генә бара алмыйсың син. Булай гынах, әгәр дә бармасаң. Мин инде шулай дип аңлаттылар миңа. Мин әйттеләр, чакырдылар икән, бар. Курыкма, уялма. Мин инде чакыру белән нигә бардым? 11нче республика күләм ифтарына, әйме? Андагы оештырылган мәҗлес, ул масштаблы мәҗлес, ул зур мәҗлес. Шуннан да менә бишлегенә куясы килә, әйме? Аларга. Менә монда, мәсәлән, инде ифтар тәмамланганнан соң, бу минем сүзләрем түгел. Мин инде икенче көнне үк, мин әйтәм, тикшереп карыйм әле, бу ифтар турында нәрсәдә булса яздылар микән безнең Татмедиа журналистлары, әйме? Тар информ журналистлары яздылар. Шуларның берсе, син аны беләсеңдер бәлкем, Алсу Исмагилова. Булайрак әйтте. Республика күләм ифтар гаҗәеп дәрәҗәдә масштаблы булуга карамастан бик яхшы оештырылган иде, әйме? Халык агымын рәткә, мин аны укымыйм. Ләкин менә шулай да күңелгә тигән әйбер булды бу. Оештыручыларга әйбе түгел, ифтарга кунакка килгән тәрбиясезләр гаебе. Менә әдәпсез, менә шуның әхлаксызлар бар бит, әйме? Мин аны үзем дә күрдем, мин аны шакит идем. Без утырабыз димәк, авыз ачып утырабыз, әйме? Монда инде ахырына якынлашкан сайын
кеше теге әкренләп җыела да пакетларга менә өстәлдә булган бөтен ризыкны тутыра башлый. Мин аны беләсезме, гүзәл, мин аны 4нче ел рәттән күзәтәм. Менә шушы вазгыятны, беренче килү белән мен әйтәм, так, подожди, булай булырга тиеш түгел, подожди, мен әйтәм, монда кеше утырмады әле, ашамадылар, тимә. Монда кеше беренче елды. Тишектә теге соклы идек без аны, сакламагыз, кирәкми, барыбер алып китәчәкләр. Икенче елда шулай күзәттек, өченче ел менә быел 4нче ел күзәтеп утырабыз димәк инде, монда килбәсләр бу инде тутырып, әдәпсезләр, аксассызлар. Ну, беләсең, буларга кирәгрәктер. Булар моңа мохтаҗрактыр. Аңлыйсыңмы? Беләсезме, менә мин синең бу темага сөйләү бетерүеңне генә көтә идем, әйме мин дә үз фикеремне әйтмәкче идем. Бер шул ук әлеге дә баягы социаль челтәрләр бит инде, әйме. Социаль челтәрдә бер оештыручы кызны укыдым мин. Аны да ифтарга чакырганнар, ләкин ул рәхмәт әйтеп бармыйм дигән. Һәм сәбәбем бар дигән. Һәм менә бу сәбәбен ул видео рәвешендә кертеп куйды. Монда да алар көтеп утыралар, әле азан әйтелмәгән, әле авыз ачу вакыты килеп җитмәгән. Бер ир кеше ике зур пакетка өстәлдәге бөтен әйберне җыеп алганда һәм чыгып бара. Видеода күренә бу, әйме. Әле кеше авыз ачырга хәтта тотынмаган да. Бу әхлаксызлык, бу тәрбиясезлек, бу Соңында шул кадәр әллә нәрсә әзерләмиләр бит инде, әйбе. Бүтән кешедә булган әйбер. Алар аны кадәр җыеп нишләтә алалар икән алар? Иң кызыгы беләсеңме, иң кызыгы сәхәргә алыйк әле. Киләләр дә безгә күзгә карап, сәхәргә алабыз. Менә бу темага мин Рафис хәзрәт белән сөйләшермен әле. Безнең бу атнада Рамазанга башланган соңгы чыгарылышта тиеш, менә шунда ушул теманы бирермен әле мин. Димәк, бүгеннән безнең Гагарин кубогы өчен инде финал уеннар сериясе башланып китәчәк. Акбарс белән ЦСКА арасында булачак ул. Һәм инде моңа кадәр да безнең Акбарс белән ЦСКАның күрешкәне бар. Елын бутарга куркамаймы, ләкин ул чакта да безнең Акбарс җиңү яулаган иде. Һәм ул җиңү китергән алканы хәтерләсәм, ярый. Җиңү яулаганы шунда бит. Быел Алла берсә Акбарс белән ЦСКА арасындагы уеннар сериясе дә бик кызыклы булыр дип ышанып калабыз. Бәтәшкән. Аның өчен тегенде русча әйтмешли, гадалки не ходи. Шулай булачак дип финал уены бит. Гаҗәп сүзләр әйттең син дигәндәй менә карале, син үзең ким җиңәр дип уйлыйсың? Инде әлбәттә инде син Акбар җанаты буларак Акбарска инде бирәсең, димме? Тавышыңа. Булай менә шуннан да менә дөрес сорау түгел бу. Барыбер Акбарс өчен. Хәзер мин әгәр дә белмим дип әйтсәм, әйме шушы тапшыруны караган кешеләр үк әйтәчәкләр бит. Ничек инде кем? Акбарс. Татарстан Дәүләт Советы Так. Йокы сәгатен, әйме? Әйе. Йокы сәгатен иртәнге сәгать, кичке сәгать 10-нан иртәнге 7-гә кадәр турындагы закон проектын хуплады. Әле моңа кадәр 11-дән иде бит әле. 11-гә кадәр инде. 11-гә кадәр. Юк, 11-дән иде ул. Мин беләсем, 7-дән кирис 7-дән 11-гә кадәр. Әйе. Беләсем, не оннан түгел, 11-дән 10-га кадәр түгел, кирисенчә 7-дән 11-гә кадәр. Аңлыйсың син мине? Монда бит хәтта 8-гә кадәр иде бит. Аңлыйсыңмы? 8-гә кадәр иде. Әйе, менә димәк, документ нигезендә бу вакытта республика халкы тынлык сакларга тиеш. Телевизор һәм пиротехника кулланырга, кычкырырга, сызгырырга. Сызгырабыз инде шундай, сызгырып биребез. Иде. Әйе, сызгырып биребез инде, кычкырырга, сызгырырга, музыка коралларында уйнарга һәм хәтта өрергә дә ярамый. Әйтне ишетеп куялар икән. Өрергә дә. Батырдагы кешеләр. Алар этнең авызын бәйләп куя. Ана безнең күршеләр хәзер сумасайды дигәндә, акылдаш ашачак безнең итләр бар ишәнде. Шакыйбыз инде буларга. Эй! Этеңнең авызын яп дип. Өрергә дә ярамый дигән булай. Менә бу законнарны кабул иткәндә тегендә депутатларга бик күңелле булды. Кара синең этең бар бит. Мен сиңа шуңа күрә өрмәсен әле этең. Әйе. Ну, мәчеттә тырышып. Депутатлар карый микән, кстати. Депутатлар карый микән? Бер эте булганнар карыйдыр. Менә шул, дуслар. Шул булган, утырганда шуган шулай булган. Бармы синең әйтү Юк, әйтү сүзем юк бит. Шәп проект хупладылар безнең депутатлар дип әйтәсе килә. Ярый, дуслар, безнең атнабыз күңелле яңалыкларга бай булсын иде. Аларны сезгә кабат киләсе атнада җиткергә насыйп булсын дигән теләк белән сезнең белән саубулашабыз. Бүген сезнең белән эшләделәр.
Güzel. Robert İslamov. Güzel Ziyaddinova. Sağ olunuz. Kelesi Assalamu uçurashmalarga alaykum. qadar. Tun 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 tun.